Әссәләмү галәйкүм. Садри Максуди 1552 дән соң беренче тапкыр корылган дәүләтебезнең башлыгы иде. Танылган хокукчы галим, адвокат, сәясәтче, язучы, Париж, Истанбул университетлары профессоры, Анкара университеты хокук факультетының төзүчесе, Төркиянең төрек тел вә төрек тарих оешмаларының корылуына катнашкан бер кеше иде. 1878 дә туып, 1957 дә Истанбулда вафат иткән. Күп имам вә мөгаллим биргән бер нәселдән иде. Казанның Касимия мәдрәсәсендә вә укытучы мәктәбендә, Бакчасарайның Зинҗирле мәдрәсәсендә, Париж университетының хокук факультетында вә Коллеж де Франста укыган иде. Исмәгыйль Гаспралы, Галимәрдан Тупчыбашев, Йосыф Акчура да коручыларыннан булган Иттифак әл-мөслимин фиркасының җитәкчеләреннән иде. Патша Русиясының икенче вә өченче Дәүләт Думасына милләт вәкиле булып сайланып, 1907 уникедә андагы мөселман кисәкчәсенең башлыгы булып, руслар аны гәзитләрендә дәүләт дошманы диеп язарлык кадәр мөселман вә рус булмаган милләтләргә бар яктан үсеш тәэмин итәрлек ирек таләп иткән иде. 1917 нче елның 23 нче ноябрендә Уфада яңа сайланган Милләт Мәҗлесе утырышында милли-мәдәни мохтәрият төзелгән иде һәм ул бу дәүләт оешмаларының башлыгы булып сайланган иде. Ул 1917 дә милли-мәдәни мохтәриятнең белдермәсен вә анаясасын әзерләгән кеше иде. Ул кереш чыгышында 400 ел элек диярлек Без дәүләтчелегебезне югалттык, менә без янә дәүләтебезне төзедек, утырышыбыз ачык диеп игълан иткән иде. Бу дәүләт бары дүрт ай яши алып, большевиклар тарафыннан тар-мар ителгән вә аңа да үлем җәзасы чыгарылган иде. Ул 1918 дә Русиядән китеп Финляндия, Германия, Франция вә Төркиядә яшәгән. 1919 да Париж тынычлык конференциясендә Милли Мәҗлес вәкиле буларак халкыбызның хакларын яклап чыгыш ясаган иде. Ул 1925 тә Төркия дәүләте чакыруы белән Төркиягә күчкән булган, ул өч мәртәбә Төркия Бөек Милләт Мәҗлесе милләт вәкиле булып сайланган вә соңгысында да Демократ фиркасыннан. Ул 1936-37 дә Төркия вәкиле буларак Милләтләр Лигасы, 1950 дә Төркия парламенты вәкиле буларак Аурупа Советы утырышларына катнашкан иде. Садри Максуди Русиянең уртасында булуына, миссионерларның туктаусыз эшчәнлегенә карамастан, мәхәлләләребездә мәдрәсәләр булганга халкыбыз саклана алган, дигән. Аңа Аллаһ рәхмәт әйләсен.